Исәнмесез туры эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина. Иңелек бүгенге төп темалар хакында. Чаллы юллары белән халык фронты вәкилләре кызыксынды. Алар белән шәһәрнең иң начар юлларын Гүзәл Шихапова барлады. Агып тора инде, кап әйтеп торасылар. Шилекләр куйдык. Эштән үлеш йортында яшәүчеләр судка мөрәҗәгать итәргә әзер. Үзебезнең бурычын үтәргә килдек. Мәләкәс округы үз депутатын сайлады. Ялларда Татарстан Дәүләт Советына өстәмә сайлаулар үтте. Biz bu мероприятияны, bu кичәләребезне, bu ярышларыбызны киләчәктә дә системалы төштә алып барачакбыз. Шәһәребездә республика күләм ГТО фестивале төгәлләнде. Чаллы юлларындагы проблемалар халык фронты вәкилләре контролендә. Бүген әлеге җәмәгать оешмасының республика бүлеге ГЭС бистәсендәге юлларны тикшерде. Муса Җәлил проспекты, Комсомол яр буе, гидротөзүчеләр урамнары активистларның игътибарын аеруча җәлеп итте. Чокыр-чокырлар ГОСТ буенча рөхсәт иткән үлчәмнәрне 2-3 тапкыр узган. Җәмәгать оешмасы вәкилләре юллар төзекләндерүгә тәэсир итә алырмы? Гүзәл Шихапова ачыклады. Глубина, ширина и длина этой выбоины существенно больше, чем нормативом положено, соответственно, больше, чем 15 сантиметров в длину, в ширину 60 и больше, чем 5 сантиметров в глубину. Әлеге такта кисәге юллардагы шыкырларның максималь үлчәме, Чаллы шыкырларында ул йөзеп йөри. Әлеге проблема республика күләмендә актуаль. Белгечләр юлларның начар хәлдә булуын ике төп сәбәп белән аңлата. Первая причина – это... Беренче сәбәп тизлек режимын рөхсәт ителгән авырлыкны сакламау. Икенче сәбәп юллар салганда дәүләт стандартларын үтәмәү. Гидротөзүчеләр һәм Комсомол яр буе урамнары аша ГИМС хезмәткәрләре ашыгыч чакыруларга йөри. Берничә маршрутта шул ук урамнар аша уза. Җәмәгать транспорты йөртүчеләр әлеге юллар трактор өчен генә каралган ди. Если беременные-то попадутся, они, бедолаги, чуть не плачут тут это, потому что здесь ездить невозможно. Они же в больницу ездят-то. Жалко, а здесь же так как черепаха ползаешь, и то они жалуются. Это несовместимой жизнью для техники эта дорога-то. Бу якларда төзекләндерү 70-нче еллардан бирле булмады ди шәһәрдәшләр. Чокыр-чакырны ямап кына юллар рәтләнмәскә дә мөмкин ди активистлар. Иске асфальтны тулысы белән салдырып, яңадан җәя кыйммәткә төшә. Кайберәүләр Россиядә юл салу технологиясын үзгәртергә кирәк дип саный. В Западной Европе Европада юл өслеге метр ярым биеклектә, бездә ГОСТ таләпләре буенча 70-80 сантиметр, 3 тапкыр кимрәк. Россиядә ГОСТлар зиллар, кразлар өчен исәпләнгән. Халык фронты вәкилләре тикшерү нәтиҗәләрен шәһәр администрациясенә, ЮХИДИ идарәсенә, прокуратурага җибәрәчәк. Әгәр юллар күптән түгел генә төзекләндерелгән икән, гарантия вакыты чыкканчы подрядчы оешмалар яңадан хаталарын төзәтергә тиеш булачак. Ай ярым 2 айдан соң халык фронты вәкилләре яңадан шул ук адреслар буенча тикшерү уздырачак. Әгәр барысы да үзгәрешсез калса, юллар дәүләт стандартларына туры килерлек итеп суд аша төзәтеләчәк. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллы юлларына авыр йөк машиналарын кертмәячәкләр. Шикләүләр 15 апрельдән кертелә, 14 майга кадәр дәвам итәчәк. Бу язгы ташу чорында юл өслеген мөмкин кадәр ныграк саклап калу максатыннан үткәрелә торган мәҗбүри чара. Дөрес, шикләүләр бар, йөк машиналарында кагылмый, эскәрмәләр бар, алар хакында бүген эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә сөйләштеләр. По 10 апреля 2016 года Нижнекамская ГЭС будет поддерживаться отметка 63 метра 10 сантиметров. Язгы ташу чорының Чаллыда ничек узуы Идел буе Кама каскады эшчәнлегенә бәйле. Бакчалар, участоклар, җирлекләр су астында калмасын өчен чаралар планы расланган, эш төркемнәре төзелгән. Шәһәрдә авыр йөк машиналары йөрешен чикләүдә язгы ташу чорында юл өслеген саклап калуны күздә тота. Карның тиз эруе аркасында грунт дымлана, тагын да тизрәк җимерелә башлый. Для обеспечения стабильной плановой работы и недопущения аварийных ситуаций Эшкә өзеклек китермәү һәм авариялар булдырмау максатында оешма предприятие җитәкчеләренә чимал запасы булдыру буенча эшләргә киңәш ителә. 15 апрельгә кадәр төзелеш материалларын, кирәкле товарларны алып кайтып калырга кирәк. Дөрес искәрмәләр дә бар. Шикләүләр азык-төлек, дару, орлык һәм ошламалар ташучы авырлыгы 16 тоннадан кимрәк булган йөк машиналарына кагылмый. Шулай ук шәһәр юлларына пассажирлар ташучы һәм халыкара маршрутларда йөрүче йөк машиналары да керә алачак. Исключение из правил допускается только для... Кагыйдәдән искәрмә бар тик исемлектә күрсәтелгән машиналарга карата гына була ала. Барыбыз да шикләүләр булачагын белеп торабыз. Моның мәҗбүри чара икәнен аңлыйбыз. Юлларның начар торышта икәнен күрәбез. Вакытлы рөхсәт кәгазьләрен бирү белән автомобиль юллары предприятиесе шөгыльләнәчәк. 15 апрельдән 3 урынга Лесосах районында БСИда Орловка буҗрасында постлар куела. Рөхсәт кәгазьләре түләүле, аннан кергән акча шәһәр территориясендә юлларны төзекләндерү өчен тотылачак.
Лесенханова, Дмитрий Рачев. Яңалыклар. Хамхабад юлар тұрышы хақында. 56-нчы комплекста жерлі юл бұз білін қапланған. Бұл жеулілер машина йөртүчләр үшін де қорқыныч тудыра. Қыш бойы тартылмаған қар қалын бұз қатламына айланған әлігі юл аша физик мүмкінліктері шеклі балалары білін ата-аналарға да йөрүгә туры килә. Юл үшін кім жауап беругә тиеш? Хабарчыбыз ачыклады. 56-да 17 йорты янындагы юлны чистартмыйлар Светлана Положенцева. Берге кар чистарту техникасы әлләнигә бер генә килә. Сукмаклары ком яки тузда сипмиләр. И я наблюдал такую картину. Янгын сүндүрүү депосунан ДЦП белән авыру баланы җитәкләп алып бара иделәр. Тротуар юк, машина да җәяүле дә үтә алмый. Инвалидлар, авыру кешеләр турында әйтеп тә торасы түгел. Юл опека һәм попечительлек бүлеге бинасына илтә. Такси йөртүчеләр бу юлдан барырга баш тарта. Җиңел машиналар бирдә йөри дә алмый. Ялгыш хәрәкәт ясасаң, Тирәнбез колеясыннан машинаны алып ташларга мөмкин. Җәяү барсаң, тагын да куркыныч ди шәһәрдәшләр. Монан көн сайын йөрергә туры килә, йөрергә авыр, кояш төшмәгәнгә эремей, кар һәм чистартучы да юк. Әлеге юл бик начар. Кешеләргә зыян китерә машиналарга. Кеше недовольны инде. Бу юлны кем чистартырга тиеш? Әлеге сорауны без торак эксплуатация участогы җитәкчесенә бирдек. Алар безгә проект буенча бу юллар өчен җавап бирмибез дип аңлатты, әмма юлның берилешен чистартырга вәгъдә иттеләр. Если там, конечно, какие-то проблемы с заездом есть, пригласим. Әгәр проблемалар бар икән, безне ватачакбыз. Бүген иртәгә йорт почмагыннан алып аркага кадәр араны чистартабыз. Бу юл автомобиль юллары предприятиесенә дә карамый. Оешма бары тик төп проспектлар һәм магистраль тротуарлар өчен генә җавап бирә. Юлның хуҗасын табуның иң яхшы юлы халык контроле порталына язу. Шәһәр башкарма комитеты тиз арада аның хуҗасын табып, юлны чистартырырга тиеш. Гүзәл Шихапова, Гүзәл Хәбибуллина, Яңалыклар. Яз бірде сөйіндірме төбеден суаға деп зарлана 3-03 йортында яшаучылар. Ремонт ясаудан файда юк, хабайлар куба, күгәрікләр дә барлыкка килә башлаган. Әгәр проблема хәл ителмәсә, фатирда янгын чыгуы да ихтимал. 3-03 йортында яшәүчеләргә юлларда утсыз утырырга туры килде. Яңгыр яуганга күрә электр щитына су үтә башлаган. Все провода мокрые. Вчера начало трещать. Бөтен үткәргечләр юеш, кичә чытырдый башлады. Без ЖЭКка мөрәҗәгать иттек. Алар яңгыр ява, без бер нәрсә дә эшли алмыйбыз диделәр. Авария хезмәтенә шылтыраттык, утны өздиләр. Куркынычсызлык кагыйдәләре буенча шулай эшләделәр инде. 5-нче подъездда яшәүчеләр ярты көнгә утсыз кала. Электриклар килеп үткәргечләрне тикшерә, әмма бер нәрсә дә эшләмиләр. Агып тора инде, капайтып торасылар. Чиләкләр куйдык, чүпрәк куйдык менә хәзер. Файдасы юк. Хәзер инде судка обращаться итәргә җыенабыз. Идарә итү компаниясында әйтүләренчә, түбәгә капиталь ремонт 10 ел элек ясалган. Чираттагы төзекләндерү киләсе елга каралган. Шулай да проблеманы хәл итүгә бүгеннән керешәчәкбез дип сүз бирделәр. Хәзерге вакытта анда текущий ремонт бригадасы эшли, кровлюга ремонт ясыйбыз. И бу затапливать иткән квартираларда акт составить иттек, и без бу собственникларга будем возмещать ущерб. Әгәр бу юлда шәһәрдәшләрнең гозурлары җавапсыз калса, олар судка яки прокуратурага мөрәҗәгать итәргә җыена. Фатирларына зарар килгән хуҗалар шул рәвешле идарә итү компаниясеннән матди зыян өчен акча таләп итәргә мөмкин. Фәридә Сабирҗанова, Елена Камалова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шолы ТВ каналының Койнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Койнар элемтә телефоны 51 31 31. Үзебезнең бурычын үтәргә килдек. Мәләкәс округы үз депутатын сайлады. Ялларда Татарстан Дәүләт Советына өстәмә сайлаулар үтте. Biz bu мероприятияны, bu кичәләребезне, bu ярышларыбызны киләчәктә дә системалы төштә алып барачакбыз. Шәһәребездә республика күләм ГТО фестивале төгәлләнде. Мы в Литай дорожим каждым вашим радостным моментом. Поэтому Литай предоставляет всем подключившим телевидение, интернет, телефонию скидку на 3 года, чтобы радостные моменты длились как можно дольше. Подробности по телефону 843 72. 22 апреля. Концертный зал мэрии. Звезда шоу Первого канала «Голос» Наргиз. Московская ярмарка. Новое поступление весенней одежды для всей семьи. Куртки, брюки, обувь и многое другое. Московская ярмарка. Легкие цены на все. 30-й комплекс, торговый центр «Океан», 2-й этаж. Компания «Нефтехим Энергоснаб» предлагает однокомнатные и двухкомнатные квартиры в 17-этажном жилом доме 5104А. Улучшенная планировка, причистовая отделка, благоустроенная территория. Сдача дома июнь текущего года. Телефон отдела продаж 780282.
22 апреля. Концертный зал мэрии. Звезда шоу Первого канала «Голос» Наргиз. Магазины цветов и подарков «Веранда». Всегда свежесрезанные цветы, комнатные растения, а также игрушки, подарки и сувениры. Оформление свадеб, декор любой сложности, доставка цветов и подарков. Работаем круглосуточно. Остановка «Центр», дом 4301 и остановка «Пединститут». Сіз яңалыклар тапшыруын карыйсыз һәм без дәвам итәбез. Шалыда азык-төлек сыйфатын тикшерү буенча эш төркеме төзеләчәк. Бу республиканың иминлек советы һәм Татарстан президенты күрсәтмәсе. Белгечләр мәктәп бакчаларга, медицина учреждениеларына, гомумән бюджетка китерелүче ризык сыйфатын тикшерергә тиеш. Комиссия якын арада мәктәп туклануы предприятиесенә дә киләчәк. Мәләкәс бер мандатлы сайлау округы буенча иң күп тавышны катырга кагаз комбинаты директоры Андрей Фомичев җыйды. Аның өчен 87%-тан артык кеше тавыш бирде. Бу елларда Татарстан дәүләт советына өстәмә сайлаулар үтте. Тавыш бирү участокларының берсендә хәбәрчебез булып кайтты. Сайлау участоклары иртәнге 7-дән эшли башлады. Яңгыр булуга да карамастан шәһәрдәшләр үз бурычларын үтәргә ашыкты. Без сайлауга бик әйбәткә белән килдек. Үзебезнең бурычын үтәргә килдек. Үзгәрешләр булыр дип теләп калабыз. Бик әйбәт, күтәренке кайф белән килдек. Чөнки бүген үзебезнең тавышыбызны бездә ышаныч уяткан кеше өчен бирергә килдек. Өстәмә сайлаулар Дәүләт Советы депутаты Владимир Бестолковның көтмәгәндә арабыздан китүе сәбәпле оештырылды. Әлеге урын өчен 5 кандидат көрәште. Алар арасында Алексей Осипов, Игорь Голубев, Мансур Гарифуллин, Анна Артемьева, Бердәм Россия фиркасы әгъзасы Андрей Фомичев иң күп тавыш җыйды. Мы большие надежды на него всегда возлагаем. Без аңа зур өметләр баглыйбыз. Андрей Геннадьевичны күптән беләбез. Ул намуслы кеше. Без аңа һәрвакыт теләктәшлек белдерәчәкбез. Барысы да яхшыга үзгәрсен дип, әйт булсын дип. Нинди өметләр баглыйсыз инде яңа депутатка? Еллар тыныч булсын, балалар исән сау булсын, барсына да эш булсын эшләп торырга. Шул минем теләгем яшьләргә. Мәләкәс округында 60 меңнән артык кеше яши. Сайлау яшендәге халыкның 65% тавыш бирүдә катнашты. Сайлаулар вакытында закон бозу очраклары теркәлмәде. Кичке сәгать 8-дә участоклар үз эшләрен төгәлләде. Ләйсәнханова, Гүзәл Хәйбуллина, яңалыклар. 46-47 номерына заботы сүзе белән СМС хәбәр юлла. Акча менталь кимчелекле сабыйлар өчен үзәк ачуга тотылачак. Бина бары тик аны төзекләндерү өчен генә дә 28 миллион сумнан артык акча кирәк. Шалот ТВ телевизия компаниясе һәм Чудо дети үзәге тарафыннан үткәреләчәк хәйрия акциясендә җыелган акча әлеге максатта тотылачак. Күңел радиосы тыңлаучыларын да алып баручылар марафон барышы хакында туры эфирдан таныштырачак. Бүген эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә шәһәр мэры җитәкчелекләренә әлеге чарага кушылырга чакырды. Это наши детки. Алар барысы да безнең балалар. Шаллы ТВ телерадиокомпаниясендә 31 мартта 17 сәгать 30 минутта булачак телемарафонга зур игътибар бирүне һәм анда актив катнашуыгызны сорар идем. Шаллы театрлары җиңүче 27 март Халыкара театр көнендә Казанда тантана премияларын тапшырдылар. Барлыгы 11 номинация билгеләнгән иде. Мастеровые театры коллективы иң яхшы актерлар ансамбле булып танылды. Жюри игътибарына Кроличья нора спектакле тәкъдим ителде. Быелгы тантананың үзенчәлеге шунда, анда шәхси һәм үзешчән театрларга да катнашу мөмкинлеге бирелде. Нәтиҗәдә Ключ яшьләр театры иҗади эзләнү өчен номинациясендә махсус призга ия булды. Шаллыда бөек җиңү бәйрәмен үткәрү урыны үзгәрә. Тантана быел мәйданда оештырылачак, моңа кадәр бәйрәм ел сайын төзүче стадионында узды. Быел исә анда ниһаять күптән көтелгән төзекләндерү эшләре башлана. Парад исә елдагыча Ватан ана һәйкәле янында була, ә инде кичке 6-да ветераннар һәм шәһәрдәшләр өчен мәйданда театральләштерелгән тамаша башланып китәчәк. Шулай ук солдат боткасын таратуга бәйле үзгәрешләр дә бар. Изменится место организации раздачи солдатской каши. Солдат боткасын тарату быел шәһәребезнең парк һәм скверларында оештырыла. Автозавод һәм Комсомол районнарында бу мәдәният һәм ял парклары. Үзәк районда Азатлык мәйданы. Шулай ук үлемсез полкта быел Азатлык мәйданыннан старт алачак. Бүген Чаллыда 3500-дән артык бөек ватан сугышы ветераны яши. Аларның иң яшенә 89. Сугышта катнашучыларның 177-се исән сау. Ветеран янәшебездә яши акциясе кысаларында ветераннар фатирларына ремонт ясау, алар өчен тирәнтен медицина тикшерү үткәрү күздә тотыла.
Шәһәрдә хезмәт һәм оборонага әзер комплексының кышкы фестивале төгәлләнде. Төрле район һәм шәһәрләрдән булган 600-дән артык укучы республиканың иң көчлеләре исеме өчен ярышты. Фестивальнең ябылу тантанасы Ярчалы спорт комплексында оештырылды. Биредә иң яхшы нәтиҗәләр күрсәткәннәрне бүләкләделәр. Толырак алдагы сюжетыбызда. 11-нче сыйныф укучылары 3 көн рәттән хезмәт һәм оборонага әзер нормаларын тапшырды. Чыгарылыр сыйныф укучылары билгеләнгән 10 норматив арасыннан 102 километрга йөгерү, буйга сикерү һәм атуда сыналды. Получилось практически все, кроме стрельбы. Барысында диярлек үти алдым. Тик атуда яхшы нәтиҗәләр күрсәтеп булмады. Мәктәптә әз атабыз бит. Команда вообще хорошая набралась. Көчле команда җыелды, катнашучылар яхшы әзерләнеп килгән. Мин яхшы йөзәм, чөнки күптән әлеге спорт төре белән шөгыльләнәм. Мин йөзү буенча спорт мастерына кандидат. Татарстанда ГТО буенча инде 3 фестиваль узды. Шулда әлеге чара 2нче тапкыр оештырыла. Мондый масштаблы фестиваль өчен безнең шәһәрдә барлык уңайлыклар да тудырылган. У нас все-таки отремонтированы были объекты. Кайбер спорт объектлары төзекләндерелде, ярышларда катнашучыларны кабул итү мөмкинлеге дә бар. Аларны яшәү урыны шәһәр буенча йөрү өчен транспорт белән тәэмин итә алабыз. Шуңа күрә фестиваль уздыру урыны итеп Чаллы сайланды. Хезмәт һәм оборонага әзер фестивале Татарстанның Мәгариф һәм фән министрлыгы белән оештырылды. Катнашучыларны министр Энгель Фәттахов бүләкләде. Министрлыкның максаты ГТО нормаларын тапшыруга югары һәм урта уку йортлары студентларын, укытучыларны һәм мәктәп укучыларын да җәлеп итү. Иң мөһиме безнең балаларыбызның сәламәтлеге. Алар системалы рәвештә физкультура һәм спорт белән шөгыльләнәләр икән, дөрес тукланалар икән, аларның сәламәтлеге гарантиялана дигән сүз. Шуңа күрә без бу мероприятиене, бу кичәләребезне, бу ярышларыбызны киләчәктә дә системалы төштә алып барачакбыз. Кышкы төрләр буенча да, җәйге төрләр буенча да. Кышкы фестиваль нәтиҗәләре буенча беренчелекне Чаллы укучылары яллады. Республиканың чираттагы фестивале көз көне узачак. Анда урта белем бирү учреждениеләрендә укучылар катнашыр дип көтелә. Айгөл Юнусова, Константин Величко, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. ГТО буенча кышкы фестиваль кысаларында Россиянең ат казанган спорт мастеры Ирек Зиннуров шәһәрдәшләр өчен уңыш серләрен ачты. Спортчы суда поло спорт төре буенча Олимпия уеннарының икеләтә призеры. Моннан тыш хезмәт һәм оборонага әзер комплексының Татарстандагы илчесе дә. Очрашуда Ирек Зиннуров кечкенә шәһәрдәшләргә һәм аларның әти-әниләренә үзенең хезмәт юлы турында сөйләде. Булачак спортчыларга киңәшләр бирде. Мастер-класс бассейнда дәвам итте. Ат казанган спорт мастеры әйтүенчә, көн дә шөгыльләнгән очракта гына нәтиҗәгә ирешеп була. Мне, например, спорт помог. Спорт миндә төрле сыйфатлар тәрбияләде. Спорт белән шөгыльләнүне туктаткач та, әлеге сыйфатлар миңа яшәргә ярдәм итә. Кайбер спортчылар финишка килү белән тормышта төгәлләнә дип уйлый. Балай түгел, кеше үзе өстендә эшләүне дәвам итәргә тиеш. Мин шулай яшим, балаларга мондый үрнәк кирәк. Бүгенге менә шулар, яңалыклар белән сезне Роза Хабибуллин таныштырды. Исән сау булыгыз.